Предлагаю повестку утвердить в целом. Кто за данное предложение, прошу проголосовать. Залга район советы депутатлары жиылган. Бүген алар Тимур Нығмановны башлык вазифасыннан азат итә. Чираттан тыш сессияның көн кадагында бу бердән-бер мәсьәлә иде. Интересная работа совместная, которую мы с вами проводили. Без 5 елдан артык бергә эшләдек. Рәхмәт сезгә. Әлбәттә, бер нәрсәдә җиңел генә бирелмәде. Башта коронавирус, аннары СВО, без куелган бурычларны бергәләп башкардык. Кайбер очракларда эштә дорфа булсам, гафу үтенәм. Тимур Нығмановка 41 яшь нефтчеләр коласына килгән шул Чүпрәле районы башлыгы булып эшләде. Аннары Татарстан президентының эшмәкәрләр хокукын яклау буенча вәкаләтле вәкил иде. Добрый день, Бүген район советы утырышында Татарстан рәисе хакимияте җитәкчесе Әсхат Сәфәров катнашты. Ул үз чыгышында билгеләп үтүенчә, нефтчеләр коласында зур эш башкарылган. За последние 5 лет в районе построено 5 ел эчендә 900 объект төзелгән һәм төзекләндерелгән, 300 ишек алдын тәртипкә китергәннәр, 10 хастаханә сафка бастырылган. Нефть кампусы Адымнар мәктәбе эшли башлады. Сәнәгатьтәге җитештерү күләме буенча Әлмәт районы Татарстанда беренче урында тора, агросәнәгать тармагында алдынгы хуҗалыклары бар. Тимуру Дмитриевичу предложено продолжить свою трудовую деятельность в качестве помощника раиса республики. Тимур Нығманов Татарстан рәисе ярдәмчесе булып эшләячәк. Әсхат Сәфәров аңа Татарстан Республикасы каршындагы казанышлары өчен ордены медален тапшырды. Әлмәт республиканың нефть башкаласы Татнефть җәмгыятенең эшчәнлеге Әлмәт кенә түгел, республика икътисадында гаять зур роль уйный. Вместе создавали Без күп кенә проектларны бергәләп тормышка ашырдык. Халыкның тормышын яхшырту буенча бергә эшләдек. Тимур Дмитриевич кая гына эшләсәгез дә, Әлмәт барын онытмагыз. Соңгы шушы әйтик инде 5 елда күп эшләр эшләнде, дини тарафтан да, социаль тарафлардан да һәм администрациянең һәр вакыт без аларның җылы хисләрен тоеп яшәдек. Безнең өчен ул зур поддержка булды. Һәм инде алга таба әйтәсебез килә фикерләребезне һәм телибез илдә мәгәр уңышлар. Тиешенчә башкарып чыкты, халык белән эшләде. Һәм инде халык белән тыгыз эшләгәне аны күренеп тора. Объектларда ачылды, Аллага шөкер. Татнефть белән туганлашып эшләде дисәм дә була. Тимур Дмитриевич безнең глава 5 ярым ел эшләде Әлмәттә. 5 куябыз без анарга, бик әйбәт эшләде. Яшьләрне күтәрде, спортны күтәрде. Районда 200 меңнән артык кеше яши. Монда яшәү һәм эшчәнлек алып бару өчен уңайлы шартлар булдырылган. Әлмәтне Россиянең велотранспорт коласы дип атыйлар. Педаль әйләндерүчеләр өчен монда бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Менә игътибар итсәк, бу якта җәяүлеләр өчен гадәти тротуар, ә инде аның янәшәсендә велосипедта йөрүчеләр өчен. Нефтчеләр коласында хәзер 120 километрдан артык шундый трасса булдырганнар. Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын Гүзәл Хәбетдинова башкарачак. Ул шушы районнан әлегә кадәр Татнефть карамагындагы Татшина компаниясын җитәкләгән. Понимаю, что предстоят. Минем өчен бүген бик дулкынландыргыч көн. Җаваплылыкны тоям. Район һәм республика үсешенә өлеш кертү өчен үземнең тәҗрибәмне кулланырмын. Бүгеннән эш башлана. Кабул иткәнегез өчен рәхмәт. Әсхат Сәфәров яңа башлыкка яңа максатларны билгеләде. сегодня непростое время. Халыкның тормыш сыйфатын яхшырту өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Бердәм команда булып эшләргә генә кирәк. Республика һәм федераль программаларны вакытында тормышка ашырырга һәм халык белән элемтәдә булу мөһим. Шуннан давылап, Әлмәт районы уңышлы үсеш, сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, киләчәктә ныклы шуныш теләп калам. Ел ахырына кадәр Алексеевск-Әлмәт трасса ачылачак. Әсхат Сәфәров сессиягә яңа юлдан килүен әйтте. Бу объект нефтчеләр коласы өчен яңа этәргеч булып тора. Әлмәттән Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы.